продукция. Biz yaxşı işlegen, normativ ötegen kombaynörlarga, mexanizatorlarga, водительлерге şunday sertifikatlar бүләк итәбез. Бүләк итәбез язгы кыр эшләрендә дә, азык әзерләү буенча да, шушы уборка вакытында менә 250 мең акча, аннары инде зимовка ската буенча да общий 1 миллион акча. Бюджеттан бүлеп бирәбез, механиклар ярдәм итә ел сайын. Шундай сезгә инде стимул булып тора инде, стимул булып тора. Сезгә менә бик зур рәхмәт. Быел инде уборка бик җиңел бармый. Яңгыр да ява. Менә шуңа күрә тырышырга, шул көненә 1 сәгать, 2 сәгать булса да эшләп өлгерергә кирәк. Әле менә 2 көннән тагын да яңгырлар күрсәтә. Бик яхшы, бик матур уңыш быел. 60 центнер менә уңыш безнең агрофирма Азнакайда, средний инде 53-54 центнер белән, районда инде 45 центнер уңыш белән без бүген көндә менә барабыз 40% уборкаларны, ипиләрне җыеп алдык. Әле самый әле эшләр бик күп, эшләр. Менә мин агроселда 5 ел эшлим инде. Исемем Нәфис. Хәзер Азнакай агрофирмасында урып җыю эшләрен башкарабыз. Акча ягына килгәндә, зарплата ягына килгәндә бик әйбәт түлиләр, Аллаһка шөкер. Ашау әйбәт. Уңыш быел бик әйбәт чыга. Шул итәсе килгән сүзләр шушы. Аллаһка шөкер ничә дә чыктык. Ашарга чыгу мәсьәләсе. Унда чыгалар уже кызлар, чыгып китәләр сәгатендә. Беренче обедка була инде бу. Сәгать ярым була инде ашату. Аллаһка шөкер. Әнәсе яраталар. Алар безнең әмнәй бер яраталар инде. Нәрсә пешерсәң ашыйлар, Аллаһка шөкер. Менә пылау яраталар, бәрәңгене яраталар. Бәрәңге шулай нәрсә ки тыкмашы, камыр ашыйлар, яраталар. Менә җәйге яшелчәләрне дә алып килгәнсез әле. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Витаминнар кирсен дисез инде. Витамины. Качанга кадәр дәвам итә инде сезнең сезон? Сезон безнең бетә декабрь көнбагыш белән бергә декабрь азакларына хәтле бара.